Российская Федерация и ЦБ обязаны информировать друг друга о действиях, имеющих общегосударственное значение, и координировать свои действия. Ну, вот, это федеральный закон о ЦБ РФ, статья 21. Эта статья сильно напоминает... Митингның максаты халыкка Русиянең 20 еллык оккупациядә булуын хәбәр итү, халыкны уяту, илдәге һәм дөньядагы процесслар турында уйланырга этәрү. Шундый зур байлыкларга ия була торып та, ник без фәкыйрьлектә яшибез? Өлкәннәр һәм картлар хәерчелектә, эшкә яраклы кешеләр эш таба алмый интегә. Бик күп гаип менә бу кешедә, Горбачевта, алар СССРны дөньядагы иң зур һәм иң бай дәүләтне җимерделәр. Эшләр бүген кебек дәвам итсә, Россия бетәчәк. Моны булдырмас өчен конституцияны үзгәртергә кирәк. Татарстан һәм Русиянең суверенитетына килгәндә, беренчесе икенчесенең субъекты булып тора. Шуңа күрә без Русиядән аерылырга тиеш түгел. Русиядә президент берәү генә булырга тиеш. Хранение бюджета средств. Федеральный закон ЦБ. Так говорит старик, так и в жизни. Если, понимаете, когда приходишь к врачу,